Эфирден алыклар вакыты студияда Лина Хасаншина. Ут үйгізге кірерге мүмкін. Шуның үшін ихаталар шесталарға тиеш, яңгын талаптары үтелерге тиеш. Колабыз команда штаб үйренүүлеріне кушылды. У него не только живописные работы так хороши, причем разножанровые работы, но и потрясающие классические многослойная акварель. Әлмәтлелер Рөстәм Хужин күргәзмәсе белән таныша ала. Матузлыкны ярата. Гүл. Рәсемдә гүлләр. Районыбызда халкыбыз кәсеп иткән шөгыльләрне дәвам итүчеләр яши. 15-16 мартта Татарстанда команда штаб өйрәнүләре булды. Гадәттән тыш хәлләр һәм янгын куркынычсызлыгы комиссиясе утырышы Әлмәт районында да узды. Көч һәм чаралар составын карау, өйрәнү узу нокталарын без дә күреп кайттык. Это вводное отрабатывается для этого, чтобы организовали взаимодействие, чтобы люди видели. То есть опыт и практика тушения лесных пожаров у нас в Альметьевском районе достаточно большая. Легенда буенча 750 квадрат метр мәйданында коры үлән яна башлый. Көчле җил янгынны тиз тарату куркынышы яный. Бу исә урман яну һәм якында урнашкан авылга янгын күчү ихтималын тудыра. Иң беренче булып янгын таралуны булдырмас өчен трактор минпаласа үткәрә. Шунда ук урман сагы командасы һәм янгын сөндерүчеләр эшкә керешә. Янгын сөндерү машинасы аркага аса торган янгын сөндергечләр кулланып ут сөндерелә. Без бүген по Ташно-Полянский участковое лесничество находимся. Квартал 134, выдел 3. Отрабатываем план тушения лесных пожаров со всеми привлеченными силами, средствами. Янгын куркыныч очыры башланганчы уздырыла торган мондый чаралар кем нәрсә эшләргә тиеш, нинди көч куйларга, ничә кеше булырга тиеш икәнне гамәлдә эшләп карарга ярдәм итә. Кипкән үләнгә шырпы эләксә, яңгы чыгарга мөмкин һәм җилдән ул җил белән ут үйгізгә кірерге мүмкін. Шуның үшін ихаталар чисталарга тиеш, яңгын талаптары үтелерге тиеш. Белгечләр яздан башлап янгыннар саны арту сәбәпле сак булырга һәм кар өрү белән шәхси территорияләрне җыештырырга, үләннәрне чабарга, шүпләрне түгәргә чакыра. Әлмәт картиналар галереясы 1975 елны шәһәр администрациясы Татнефть компаниясы ярдәмендә Геннадий Стефановский инициативасы белән ачыла. Бүген бу республиканың көньяк-көнчыгышындагы иң зур музей. Аның нигезен Стефановский тырышлыгы белән булдырылган күп санлы картиналар Татнефть шәһәр предприятиеләре, Әлмәт җитәкчелеге, Татарстанның мәдәният министрлыгы, Республикабыз рәссамнар берлеге, аерым рәссамнар бүлешмәсе бүлекләре тәшкил итә. Биредә бүген яңа күргәзмә эшли. Аның белән Рәдифә Ногманова танышып кайтты. Әлмәт картиналар галереясының фонды 1 меңләп сәнгать әсәреннән тора. Араларында рәсем сәнгате, графика, скульптура, декоратив кулланма сәнгать әсәрләре бар. Биредәге музей фонды сакчылары һәр даим экспозицияләрне яңартып, тамашачыларны яңалык белән сөендереп тора. Чираттагысы Россия рәссамнар берлеге һәм Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы Рөстәм Хужинның шәхси күргәзмәсе. Аның белән Әлмәт тамашачысы күптән таныш. Әлеге авторның күләмле әсәрләре галереяда урын алган. Рәссам үзе дә колабызда еш кунак булып остаханәләр оештыра. Бу юлы шәхси күргәзмәдә авторның акварель һәм майлы буяулар белән язылган хезмәтләре урын алган. Говорят же, талантливый человек талантлив во всем. Я думаю, что это в полной мере относится и к Рустему Хузину, потому что у него не только живописные работы так хороши, причем разножанровые работы, но и потрясающие классические многослойная акварель. То есть то, что мы сейчас с вами увидим вот в начале экспозиции, это, наверное, многим очень даже знакомые сюжеты работ, но выполнены они уже акварелью. Рөстәм Хужин 1975 елда Уфада туган, рәсем ясау сәләтен күреп, әти-әнисе улын сәнгать мәктәбенә алып килә. 9нчы сыйныфтан соң Пенза сәнгать училищесында укый, аннары Мәскәү академиясе. Академияның 3нче курсыннан портрет остаханәсендә белем ала. Казанда академик Якуповта стажировка уза. Галерея директоры Розалия ханым фикеренчә, Рөстәм Хужин үз эшенең чын остасы. Недавно была посетительница, которая, мне кажется, очень верно охарактеризовала вообще в этом направлении творчество Рустема Хузина, сказав, что Рустем Хузин – это татарский Андреяк. Вот, я думаю, что это было очень верно подмечено.
Кең кырлы рәссам булып танылган Рөстәм Хуҗинның шәхси күргәзмәсен Әлмәт картиналар галереясына 4 апрельгә кадәр килеп күрергә мөмкин булачак. Галерея иртәнге сагат 9-дан кичке 5-кә кадәр ачык. Рәдифа Нугманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Василий Санков гаиләсендә кыш белән бик теләмичә генә хушлашалар. Гаилә башлыгы төрле йорт модельләрен ясау белән шөгыльләнә. Аларда инде 10-нан артык сәнгать әсәре бар. Кышкы матур йортлар Санковлар йортын кышкы 3 ай дәвамында бизәп тора. Яз башында бу матурлык киләсе елга кадәр җыеп куела. Айгөл Шәрәфиева гадәти булмаган йортларны карап, аларга сокланып өлгерде. 9 яшьлек Андрей йортларның исемнәрен атып, алар турында сөйли күрсәтә. Нәни биналарда теләсе нәрсә табып була. Матур сәнгать әсәрләре тамашачыларны тышкы яктан гына түгел, эчки яктан да матур булулары белән гаҗәпләндерә. Мәсәлән, анда сәгатьләр, диваннар, урындыклар, мичләр күрергә мөмкин. Кул астында булган барлык вак-төяк барысы да кул эшендә кулланыла, ди әлеге йортларның авторы. Все, что дома вот есть, любые подручные материалы, не знаю, там брелки какие-то там, пластилин, картон, старые коробки, все, что вот все, тут все такое. Из покупного здесь гирлянды, вот эти вот светодиодные, ну и пеномонтажные, ну пластилин. Санковлар йортын 10-нан артык мини-йорт бизәгән. Монда гномнар да, мәшәләр дә яши. Авторның фантазиясе шаккатыргыч. Василий Санков бер сәнгать әсәрен ясау өчен 3 атнага якын вакытын сарыф итә. Йортлар чынбарлыктагының күчермәсе һәм аларда җиһазлар нәкъ чынлыкта булганча урнаштырыла. Василий Санков куллары белән барлыкка китерелгән матурлыкка барысы да соклана. Кайвакыт сатуны да сорыйлар, ди хуҗабикә. Кто внимательный, может что-то там рассмотреть для себя интересное. Для меня там, как правило, всякий мусор, который дома без дела бесхозно лежал, но это все как-то собирается, подбирается и получается там где-то подушечка, где-то кружечка, где-то чашечка. Многие спрашивают, почему не продаете? Нет, не продам. Кышкы матурлыкны тиздән тартмаларга җыеп, киләсе яңа елга кадәр алып куячаклар. Василий Санков Бөек Ватан сугышы самолетлары модельләрен үз куллары белән җыя. Ләкин бу инде башка хикәя. Бу хакта автор җиңү көненә сөйләргә вәгъдә итте. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйеткулов, яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Оста куллы шәхесләре белән Әлмәт районында аерылып тора. Бигрәк тә халкыбыз кәсеп иткән шөгыльләрне дәвам итүчеләр булу сөендерә. Шундый уңганнарның берсе белән Яңа Кәшер авылында танышып кайттык. Хатын-кыз ул үзе шәшәк сыман. Шәшәк сыман хатын-кыз гына матурлык тудырырга сәләтле. Яңа Кәшер авылында яшәүче Бәйрәмбикә апа Әхмәдуллина менә шушы матурлыкны тукымага төшерә. Бәйрәмбикә апа тумышы белән Азнакай районына. Әтисе сугышка китеп хәбәрсез югалганда, ул әле берничә айлык сабый гына була. Шуңа күрә кечкенәдән ятимлек ашасын татып, әтиле язмышка кызыгып үсә. Яңа Кәшердә яшәүче әнисенең туган абысына килеп урнашканчы, ул Үзбәкстанда бәхет эзләп карый. Шунда кулына энә белән җеп алып, кул эшенә өйрәнә. Күп чиктем. Хатын-кыз кофталарда чиктем, ират күлмәкләрдә чиктем. Үзем чиккән күлмәк белән иптәшемә туйга үзем кидердем инде. Тормыш бер алдын, бер артын күрсәтеп торса да, Бәйрәмбикә апа бирешә торганнардан түгел. Эштән курыкмый, нигә алынса да җиренә җиткереп башкара. Яңа Кәшердә кияүгә чыга, бер артлы 3 кыз алып кайта. Төп йортта килен хезмәте күрсәтеп, ир туганнарына да ярый белә. Үзе колхозда сыер сава, карьерда эшләп ала, тагын колхозга кайта. Иреннән яшьли тол кала. Шулай да күңел төшенкелегенә бирелми. Чөнки чәчәкләр яратучы күңеле һәр вакыт матурлыкка тартыла. Матурлыкны ярата. Гүл. Тәрәземдә гүлләр. Әлмәткә барсам, мин башка бер нәрсәгә карамыйм, иптәшем бар стоят ташкаган белә дә, ашкадан тишелеп, аны яна барганда да мин юмны карамадым. Менә кешенең тәрәзәсенә карап гүл белән шелтәр карыйды. Бүген Бәйрәмбикә апа кызлары тәрбиясендә яши. 3 кызының икесе кул эшләренә шулай ук оста, ә менә кечесе күбрәк бакча эшләрен үз итә. Умартачылык белән шөгыльләнә. Һәр берсенең өйләрен әниләренең кулы җылысы сеңгән мендәр ташлары, картиналар бизи. Yani şekerle sürüp duramıyordum mümkün işte. Yani densin kalsa da biterim ne o eninin tüsü bit. Eninin tüsü bulabit var. Бәйрәмбикә ападан төп киңәш күңелне кирләндермәскә. Шулай булганда гына тормыш җиңел биреләчәк. Рәдифа Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.